концерт болды экспо залында. Илхам Шакиров есімдегі концерттер залы, онда 3000-нен артық тамашашыға ясалған зал. Биылғы премия, қазір енді санаулы айларына қалып бара бетін, март айына біздің TMTV премиясын турында сөз бар вақыт қалған. Сен ненде жыр бүләк итәшәген әлі белгілі ме, әлі сір болып тұрғансы? Әлі мүйтә мен қатнашқан жоқ TMTV премиясында, қазір қатнашқа шайтырман. Шылай дейсің? Екінші тапыр. Енді біз бір кішкенегіне паузаға бөлініп алдық. Әлі уақытыңыз бар бізге сұраулар беруге. 891-72-200 бізде бүгін қонақта Башқұртстанның һәм Татарстанның атқазанған артисті Ришат Тықватуллин. Меңа мені шалтыратты ол, сөйлешіп алам бір аптан. Эфирда шер пока. Ертеден бері шалтыратайын эфирда болса. Все нормально? Силиконовые трубки тоже были, что ли? И 16-й, и такой бензиновый тоже, да? А хомутики туда-сюда, хомуты нужны? Салям, брат, Ромашка. Ладно. Блин, не спросил там на свечи вот эту накладку. Колпачки. Ну, блин, есть? Вот есть они или нет? Авторынки. Ага. Ладно, яра. Ну все тогда, значит мне ничего не надо брать. В смысле, когда потом не внесли, а брат? Все. Давай. Yok кутимали, qo'ying tushim bunday vaqt. Motivali. Rahmat sizlar. Qanday ведущий, пожалуйста. Сәлем бердік. Бұл сенің армияға сәлем ме? Ришат Тықватуллиннің армиясына қайнар сәлем. Иншалла барыша. Хайырлы ерте. Үшінші диджей. Мұны нешік камераны тіглеге бұлайға көшірелер ол? Міне, сті ең күшмақта сенің тіге. О, көшті. Ama iki tapkır basılı olsam da İki tapkır, nega mi? Ekranға mı? Ekranға basılı. О, екі tapkır бассаң көше екен. TikTok. Big не эберинде теге. Қызық әйбер. Алгоритм ауыраны. Қызық алгоритм. Кіші бик көп. Ақша кетірмейді, но пока кетірмейді. Кімді анасың. Менің балай TikTok көрмüşтік. Ол бірақ шыл TikTokқа кіріп кетті. Instagram керек те түгіл маған қазір. Ну, шулай енді. Біліп алды теге. Что можно больше зарабатывать через Актанышта концерт булар микән, дуслар юк, Актанышта булмый пока. Концертлар ничек решат не? Плотность концертов. Кимерак тренинг? 50% инде, 50%. Рөхсәт ителә, менә Алабуга ниләрдә билетлар сатылып беткән хәзер. Дальше уже просто торга ярамый. Казанда да шулай гына 50% гына. А у Никста тоже шлай ма? То есть 2 через 1 тур. Асын белмим, анысын нигездән сорай. Потому что я не концерт еще когда просто прям полный не зал. Реально уж. Қойын табырғасың, бұзына сен тегі боланы ең таптың бұл. Основная камерада бетіңді бұл. Основная камера... поиска, что ли? Ну, он сен önümde astada olarak bir молчание. Para. Ne? Шушы мен? Күзіне қатып. Сен нешек? Снэпчат нетті тегі. Әлі бүгін ғына нетті, сені қарап қарайма. Сені тоже вообще қызық көрсәді. Балашаға. Линар?
Тремалай отыра. Selam. Yani balalar bakşasından kilgen дейсің бар. Hazır reklam mı biteyim mi? Reklamda сразу эфир aşağı alacağım. Бүгінгі эфирда бала шағалар біле отырамын әлі мен. Онсының кайфы бүгін әлі. Үтә білен каш ошамаған, ұлытқа ошамаған. Міне, мұнсы зурра группадан келген. Старший группа. Қазір компот берелер. Бүгінгі эфирда бала шағалар біле отырамын әлі мен. Бүгінгі эфирда бала шағалар біле отырамын әлі мен. Онсының кайфы бүгін әлі. Үтә білен каш ошамаған. И қазір мені нешек отправитқа басасың да? Yok. Bir сохранить трек керек сен анында. Зурра группадан келген. Сохранить. И? Эй, сохранить. А, галереядағы бұларға түйшін сені қарап қарап. Компот берелер. Ришат вообще қызықты қуат өлін. Как что-то? Қалай? Қызыға бір екен бұқыра, мен не ойыншап. Мен бұттығы балалар білен нетерге. Тігі сенен бір не көріп қалған емен, кстати, Сібірке бойынша. Ну, ясадың сен? Ясадым. Вообще әйбет әйбір ол лайфхак. Несі ол? Сібіркені тіге қышқа әзірлеп қоясың. Морозильникка. Свежий бұла. Да. Слушай, галереяда yok мейт әлі ол? Жүрген ашлап қараған емен. Әйбет шыға ол. Әлі ол күпі орыннан ете. Бушата, тігі бір бөлмеден бір неген бір морозильник. Ларыға тұтырып қоясың, тіге мұндай таяқтар білен түріп. Менің яртылар балық, мен балық тұзлайым бейді. Өзім тұзлайым еді, сазанлар мұндай тіге мощный. Вообще прям қоқлаған қаз қырайда тұрсын, қоқлаған қаз керекте түгі. Шул балық білен. Бүгін врачқа алдым әлі бүгін нені, зұр нені, балықны. Ал барам көштен әшке, ол пиво ярата. Слушай, галереяда yok мейт мұнда? Yok. Галереяға кірем. Когда не? Снапчаттың өзіне кірегелер. Сен яма жырларын беріп қалдырайық біздің радиоға. Әйе? Гәрі. Мына біздің Эльмира келіп жетеді ғой, тіге Илгизбен сөйлесіңдер де. Сохранить етіп көйтін біз мұны? Тоқта, нетерім күшәтірінен әрі брат, ол неге? Аны настройка ашайтыра керек. Міне мұнда енді көп кіне радио тыңдаушылар шәхси түгіл, әйінді концертқа қағылышы сұраулар бере башлады. Ришат, сенің қысқаша ғана информация бар ма, бірақ Инстаграмда концерт турының қойсы шәһәрдә нишәсе була икәнен? Әлбәттә Инстаграмда біз бүтін графикларын әліп барабыз. Шуңа күрә әлеге сорауларны біз монда һәрбер шәһәрне атап тормыйбыз. Иң яхшысы Ришат Төхвәтуллинның кирегез Инстаграм аккаунтына. Шуннан карагыз концертларның барлык даталарын. Инде Казан концертларын без кабатлыйбыз 27-нче гыйнвардан башлап 31-нче гыйнварга кадar 5 көн. Безнең Инстаграмдан тыш үзе безнең официаль сайтыбызда бар, анда да кирип билетлар алырга мөмкин. Һәм бүтән тик электрон кассалары карый, анда билет бәяләре 300 Мәсәлән, шул кассир һәм башка платформаларга караганда. Любой шәһәрдән кирип, шушыннан билетлар алырга мөмкин. Бу сайтның адресы? Ришат Тур дип атала. Инглиз телендә, rishattour.ru. .ru. Монда синең концертлардан тыш тагын бармы җырлар, мәсәлән, альбом? Анда бүтән мәгълүмат минем турында, бүтән чыккан җырлар, фотографиялар и дискография, бүтән мәгълүмат, билетлар, концертлар, график анда. Ришат, хәзер менә чит ил һәм безнең Россия күләм эстрада җырчыларында модага кирип китте җыр һәм клип кына түгел, инде үзеңнең шәхси кием линиясын мәсәлән тәкъдим итү. Футболкалар, андай бергә. Футболкалар бар инде, курткалар бар, яулыклар бар, аскарак төшергә. Юк, синдә бармады. Мәсәлән, Ришат Төхвәтуллин дигән ниндидер шундый бер линия белән хатын-кыз эчке киемнәре барлыкка килсә, минемчә ул шундый калды. Ул армия аны алыштырмыйча киеп йөрәячәк. Менә сиңа идея. Ул киемнәрдә җырларның исемнәре белән. Сүзләр язылган. Җырларның исемнәре белән. Әйе. Мәхәббәтем дигән эчке кием мәсәлән. Алайса иратлардан кын чыгара күрмәде андый киемне. Шунда тукталып, шуның җырларын укып җырлап ятачак.
18+. Біз шайрабыз, иптәшләр, бұл біздің ойын татар тапшыруы, ойын күлкі шыны бірге бұлған тапшыру. Кәйф күтәрү нейінен нәрсе инде бу. Мақсатыннан гына. Яра нәрсә акланабызсың. Ришат, синең менә хәзер нинди планнар, менә бу елга, яңа ел без бер нинди дә булса план төзеп куябыз. Шушы мәсәлән. Ләкин 2020 ел планнарны алдан ук бик теге кырмаска өйрәтте. Шуңа да карамастан 21 елга куйган максатларың синең. Минем максатлар инде белмим, концертлар башланып китсә, моныңчы концертлар башланып китсә, концертлар белән шөгыльләнергә инде әлбәттә иң зур хыялыбыз. Теге гастрольләрдә йөргәндә тизрәк инде кайтып, яллар булса иде, өйдә генә торсак иде, берәр ара күбрәк дип инде шатланып та куйган иде. Хәзер инде өйдә торгач күп теге эшләр эшләнгәч, тизрәк гастрольләргә чыгасы килә бит инде. Менә теге өлкән бу артистлар белән сөйләшкән бар, Ришат, ул бер вакыт кына менә йөреп калыгыз, пока ни шулай дип әйтәләр бит. Һәм менә без дә шуны аңлап утырабыз, концертлар сагындырды, чыннан да тамашачылар кирәк, алар белән аралашасы килә, ниндидер контакт кирәк, сагындырды концертлар. Әйдә концертлардан читкә куябыз. Менә бу планнар дигәннән, гади кешедә бит план куйган кебек, менә син концерт, син җырчы түгел дип, менә икенче кырыйга куйык, гади кеше буларак тагын нинди планнар, максатлар куйдык. Мәсәлән, менә бу елдан булды, менә тәмәке тартын ташлыйм мәсәлән. Мәсәлән дип әйтәм инде. Син андый машар гадәтләрең юк. Әйе, бәлки спортта яңарак бәлки син бүгенге көндә 50 килограммны күтәрәсеңдер, бит штанганы яткан килеш жим лежа, һәм куйгансыңдыр максат 150-не күтәрергә. Менә бу сорауга килгәндә мин мәйтәм гастрольләрдә йөрмәсәм, мин күбрәк спортзалда булырмын дип үземә сүз биргән идем. Шулай да спортзалга да бик еш кына чакта вакыт табып булмый. Менә фитнеска йөри башладым. Безнең иҗатташ дустыбыз Әсхәткә йөреп алдым. Әйе, аның аккаунтында күрергә туры килде. Син авырыйсыңмы әллә? Шулай дип саный бит. Әсхәт Дөбершатыр, мин Инстаграмын карага куркам. Карыйсың, монда берсен аяктан асып куя, берсен башыннан асып куя. Ришатны астыл. Шулаймы? Бердән-бер Ришатны аскан кеше. Электр алган. Шушы нигә? Бердән-бер Ришатны аягыннан электр алган кеше ул. Әсхәт Дөбершатыр. Барыбыз да беләсең инде. Җырчы буларак. Тагын нинди максатлар? Яра спортзал, спорт белән син актив шөгыльләнәсең. Шаңгыда шуганыңны беләбез. Шаңгыда. Юк, син шаңгычыларның изен бозып йөгереп йөргәнен беләбез. Дубравный урамында йөгереп йөргәннәр. Урманында. Күпме кеше әйткән шаңгы изен боза дип. Ришат, шулай ук син бит әле менә өйләнмәгән егет, син үз-үзеңә димәк ашарга пешерү синең истәйме? Синең бармы берәр фирменный ризыкларың? Юк, мин ашарга заказывать итәм. Күп очракта кунаклар килсә дә, үзем генә булсам да, хәзер тем более өйгә китереп бирәләр, шундый андый проблема юк. Өй җыештыру. Робот җыештыра инде, үзең җыештырмыйсың. Робот, бу тегене Ришат үзе рәхәткә чыккан икән дип уйлыйм хәзер. Юк, әни әйтмәшләй. Бе, конечно, өйләнмиләр булар. Шулай бит инде. Хәзер хәтта кибеткә дә барасы юк. Хәзер кибетләрдә үзләре китереп бирәләр. Син продуктларны җыеп алдың, кушымтадан һәм сиңа 15 минут эчендә китереп бирәләр. Киреңне кирүү машинасы юк. Робот идәнне җыештырып бирде. Нәрсәгә кирәк алайса теге нишәп соң кайттың дип әйтеп тора торган. Шундый робот алып куясың. Иннополиста бар, мәсәлән, робот ул синең сорауларыңа җавап бирә. Ни көйләп куй шушы сорауны бирә торган. Ишекне ачып кергән саен ул каршына килеп уклау белән. Нәрсәгә соң кайттың? Кая йөрдең? Һәм исни торган күлмәкләреңне. Кая карыйм әле? Яисә син бикәш телефоныңны ачып карый. Чәчләрне костюмнан. Ришат уйга калды. Без һаманы бөтен куркытып бирәбез радиодан соң. Мәңге өйләнмәслек булып кайтып китәр аннары. Иптәшләр, эфирда бездә кунакта Ришат Фатуллин, Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты, 9 сәгать 48 минут башкалабыз Казанда. Инде вакытыбыз да ахырына якынлаша. Ришат, әйдә синең теләкләрең тамашачыларга һәм гомумән бу елда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, нәрсәгә игътибар итмәскә кирәк, нишләргә кирәк, нинди булырга кирәк? Менә шушы агымдагы елга теләкләрең Кыш бабай буларак, җырчы буларак әйтәләр. Монда бөтенебез дә шундый фикергә килгәнбездер, бөтен халык.
Дөнья куабыз бит тегесен җиткәргә тырышабыз. Фатирлы, машиналы, анда кемнәр гаиләлеләр үзләренең балаларына 3 квартиранда теге һәрберсенә дөнья куабыз инде барыбыз да шулай бит. Менә резко гына дөньясы да үзгәреп куйды, бит күп кешеләр эшсез калды, өйдә торабыз һәм инде мин шәхсән үземә шундый нәтиҗә ясадым. Ул дөньяны куып кына тормышның ямен бөтенләй туеп бетмибездер дип уйлыйм. Менә туганнарын кадерен белеп, алар белән ешрак күрешеп, аралашып, иң мөһиме бу дөньяда бу маллар җыйган мал түгел, башка нәрсәдә кыйммәткә ия булган, чын кыйммәткә ия булганнарны без аңлый башладык. Менә туганнарыбызның кадерен белеп, дусларыбызның кадерен белеп, бик кызганыч хәл быелны безнең төркемебездә бик зур югалту кичердек бит инде. Бик көчле, данлыклы баянисны югалттык. Менә күп артистлар арабыздан киттеләр. Менә шуннан соң гына уйлана башлыйбыз. Бу тормышта чын кыйммәткә нәрсә ия икәнен, ул безнең куган маллармы яки менә шушы чын барлыктагы дуслар, якын кешеләр, менә шуларның кадерен белеп, бер-беребезгә хөрмәт белән, һәр вакытта да игътибар белән чын матурлыкны бу интернетның ниндидер теге эшсез рәхәтлегенә алыштырмыйча гына матур итеп яшәсәк иде дип телисем килә бөтен тамашачыларыбызга. Мин сезне бик нык яратам. Безнең җыр моңнан аерылмыйк, үзебезнең милләтебезнең матурлыгын, үзенең почерген югалтмашка, кыйбласын югалтмаска дим. Һәм хөрмәтле тамашачылар, әлеге вагазның дәвамын тыңлыйсыгыз килсә, сез январьның 27-сеннән 31-нә кадәр Unik концертлар залында Ришат Төхвәтуллинның концертына барып, рәхәтләнеп ял итеп кайта аласыз. Ришат, рәхмәт сиңа килгәнең өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Бүкеләргә карамыйча, менә шушындый юл хәлләре булып торганда вакытында килеп җитеп өлгергәнең өчен рәхмәт. Уңышлар. Рәхмәт. Җиңел рәхәт эфир булды, әйме? Рәхәт кешеләр белән рәхәт уза ул. Җиңел уза, җиңел кешеләр белән. Рәхмәт, Ришат. Үзегезгә рәхмәт. Без саубуллашабыз, дуслар. Рамил Шарафиев һәм Зөлфәт Зиннуров. бүгенге иртәне, бүгенге эш атнасын төгәллибез. Киләсе атнада дүшәмбе көнне исән-имин булып, бер-беребез белән елмаешып, хәерле иртә, исәнмесез дип очрашырга язсын. Җырына килгәндә Ришат Төхвәтуллинның Шомырт бәйләме исемле җырын да тыңлыйк әле. Үзе дә булды эфирда, җырын да тыңлыйк һәм концертларына да барырбыз. Крас